Бу шишмә бакчачылык ширкәте Мәдинә Минхажеваның 6 суты җир кишәрлеге һәм ие. Аларны 25 ел элек сатып алганнар, әмма үз вакытында хосусилаштырмаганнар. Ирем дә, үзем дә инвалидлар ди пенсионер. Башта яман шиш, аннан инсульт авыруын кичерәләр. Шулай итеп бакчалары рәсмиләштерелми кала. 92 еллардан Челенский взносларын түләгән кагазларны кассовый книгаларга кайдар алып бардык судка. Берсен-бер караучы да юк, сораучы да юк. Чөнки мин икенче группа инвалид, чирле, инсульттан соң балаларыма калдырасым килә. Күршеләрендә дә шул ук хәл. Бу җирләр Совет чорыннан ук безнеке ди Татьяна Зиновьева. Элек участокларны рәсмиләштерер өчен бакчачы билетын күрсәтү дә җитсә, хәзер бу җир кишәрлекләренең аларга бакча оешкан вакытта ук бирелүен дәлилләргә кирәк. Мы все здесь своими руками. Без биредә барында үз кулларыбыз белән төзедек бит. Юллар да, суда юк иде. Ирләребез су үткәрер өчен авыр торбаларны үзләре күтәреп ташыды. Труда вложили в наши участки. Пользуйтесь огород белән, пожалуйста, сезне пользуйтесь, диләр, и все, без оформления. А безнең оформление килә, потому что возраст барсының да. Әлеге бакчачылык ширкәтенә узган гасырның 80-нче елларында ук нигез салына. Биредә кешеләр үзләре юл сала, су үткәрә. Хәзер биредә 350-дән артык бакча бар. Күпләр җирләрен гадиләштергән тәртиптә теркәргә өлгерә. Әмма кемнәр моны эшләмәгән, хәзер төрле инстанцияларга йөреп, җирләр аларныкы икәнен дәлилләргә туры килә. 2005 елны алган идек, и безнең постановление бөтенесе горисполком бөтенесен биргән иде. Әйтәләр, что документы уже искергәннәр, что без инде кадастровый номерда эшләнгән, безнең бөтенләй межевание салган. Биредә 20 участок хусуслаштырылмаган. Төп сәбәбе бу бакчачылык ширкәтенә 1982 елда ук нигез салынганын дәлилләүче документлар булмау. 40 ел эчендә ширкәт 2 тапкыр 1990 һәм 2005 елларда үзгәреш кичерә, исеме һәм җитәкчеләре алышына, әмма документлар тиешенчә рәсмиләштерелми. Я не знаю, как это получается. Мондый дәлилләр элек тә булмаган бит. Ул вакытта бу документларны сорамаганнар, бездән хәзер таләп итәләр. Без Әлмәт районы җир һәм милек мөнәсәбәтләре комитетына рәсми хат юлладык. Анда хәзерге бакчачылык ширкәтләренең совет заманындагы дачалар икәнлеген раслап булмый. Бу турыда салым органнарында тиешле белешмә юк. Яңа ширкәтләрнең элекеге дачалар белән бәйләнеше булуын дәлилләүче бернинди документ юк дип җавап бирделәр. Россия җир кодексы нигезендә бакчачылык ширкәте әгъзасына җир участогын бушлай алу өчен гариза язырга кирәк. Участок җирле үзидарә органы башкарма комитеты карары нигезендә бирелә. Гаризага кешенең әлеге ширкәт территориясендәге җир участогын алуга хокукы булу турындагы документлар беркетелергә тиеш. Шулай ук юридик затларның бердәм дәүләт реестрыннан бу ширкәт турында белешмә кирәк. 2017 елга кадәр мондый таләпләр куелмый иде ди бакчачылар. Элек бурычлар булмау турында белешмә, ширкәт әгъзасы дигән билет һәм җир бүленеп бирелү турында белешмә дә җиткән. Он изменился, в принципе, в 15-16 году, этот порядок. Кагыйдәләр 2015-2016 елларда үзгәрде, әмма тамырдан түгел. Күбрәк башкарма хакимият органнарының бу мәсьәләгә карашы үзгәрде. Бакчачылык ширкәте әгъзаларыннан хәзерге бакчаларның элеккеге дачалар икәнлеген рәсми дәлилләүне таләп итә башладылар. Bizdə шундый хәл булгач, юристларга бардым, анда чаллыга барып сорадым. Мин сездә дә чыгалы шундыймы? Юк диделәр. Бездә алай түгел, менә быел гына да 5-6 кешегә приватизировать иттек. Сездә кебек хәл иде диделәр. Мондый проблема бер бу ширкәттә генә түгел диләр Әлмәт бакчачылар берлегендә. Райондагы бакчачыларның нибары 12% гына җирләрен вакытында хосусилаштыра алган. Хәзер Шишмә ширкәте әгъзалары судка мөрәҗәгать итәргә тели. На сегодняшний день судебной практики нет такой у нас в республике. Бүген республикада мондый проблема белән хөкем органына мөрәҗәгать итүче юк. Андый суд тәҗрибәсе дә юк. Судта җиңеп чыга алырбызмы икән? Мы пока не знаем, возможно ли это будет доказать в судебном порядке. Администрация хочет, чтобы эти участки... Башкарма комитет әлеге җир кишәрлекләрен халыкка сатып бирмәкче, әмма бу законга каршы килә. Аларга кайчандыр бушка бирелгән бит инде ул участоклар. Хәзер без Татарстан президентына хат юлладык. Проблеманы хәл итү өчен хакимият вәкилләре генә түгел, гади халыкта кергән комиссия булдыру өчен. Судта җиңсәләр бакчачылар җир кишәрлекләрен бушлай бер шарт белән хосусилаштыра алачак. Әгәр дә 2023 елның гыйнварыннан федераль законга бакча участокларын бушлай бирү турында төзәтмә кертсәләр, бу документ хәзерге вакытта Дәүләт Думасында депутатлар аны беренче укылышта карады инде. Әгәр дә канунга үзгәрешләр кертелмәсә, халыкка үз җирләрен кадастр бәясе буенча сатып алырга туры киләчәк. Әлмәт районыннан Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы.